Исәнмесез, озын-узак яллардан соң яңалыклар тапшыру үз эшен дәвам итә. Студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Хаж да юк, акча да юк. Иллеләп шәһәрдәшебез 2017 елда Хаж фонд җаваплылыгы шикле җәмгыятенә Хаҗга барырга дип биргән акчаларын бу көнгә кадәр кайтарып ала алмыйлар. Алданган хаҗилар белән Римма Әхмәтова очрашты. Сәнгать көллиятын үзгәрешләр көтә. 40 еллык тарихка ия бинаны капиталистикләндерү өчен финанслар бүленәчәк. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 63-нче микрорайонда социаль ипотека программасы буенча беренче йорт тапшырылды. Биредә тагын ничә йорт төзелер? Хаҗга да бара алмадылар, акчалары да юк. Узган ел Хаҗ фонд җаваплылыгы шикле җәмгыяте туристлардан 200 мең сум акча җыеп, аларны Хаҗга җибәрә алмады. Бурычның яртысын туроператор көз көне түләде, калган 95 мең сумны 31 декабрьгә кадәр кайтарырга тиеш иде. Әмма безгә әйтүләренчә, Хаҗ фондтан бер хәбәр дә юк. Алар халыктан качып йөри. Толырак хәбәрче бездән. Бу кадрларны без узган елның августында төшергән идек. Алданган хаҗилар бизнес үзәккә Хаҗ фонд җәмгыятенең офисына килделәр. Алар нәкъ менә шунда 195 мең сум акча түләп, килешү төзегәннәр. Безнең сюжет чыкканнан соң халыкка 100 мең сумны кайтарып бирделәр. Калганын ел ахырына кадәр түләргә тиешләр иде. Алар безгә 31 декабрьдә гарантийный хат бирделәр инде. 31 декабрьдә түлибез дип, шул 95 меңне 17 елның июль аенда мин үзем түләгән идем. 95 мең шуны кайтарабыз дигәннәр. Офисларына барган идем. Ул түбәтәйдә алар офисларыннан киткәннәр, телефон номерларына җавап бирмиләр. Сөмбелә ханым быел кабат Мәккәгә барырга җыена. Бу ел инде башка туроператор белән. Юлламаның ярты бәясен җыйдым. Калганын бурычны бирсәләр түләр идем, ди ул. Әмма бөтен хаҗиларда туроператорның намуслыгына ышанып көтеп утырмый. Ак мәчет хезмәткәре Фәрүзә Хатип кызы аларны судка биргән. 30 августта түләгән идек. Безгә 2018дә хаҗ вакыты җиткәндә безгә бара алмыйсыз дип әйттеләр, хәбәр бирделәр. Мин аннан соң аларга бардым, мөрәҗәгать иттем. Аннан соң алар бара алмыйсыз дигәчтен, шуннан соң мин сразу 2дә уйламыйча судка бирдем. Хәзер Фәрүзә ханым суд карары үтәлгәнне көтә. Ул әле акчасын ала алмаган. Дине нәзарәте шәһәр мөхтәсибәте бу мәсьәләдән хәбәрдар. Әлеге операторның хаҗ сәяхәте оештыруга тиешле рөхсәте дә булмаган. Казый фикеренчә, Хаҗ фонд исламча эш итмәгән. Ул халыкка акчаларын кайтарып бирергә бурычлы. Мин инде шушы алданган кешеләрне яклыйм. Дөресен әйтим инде. Аның бит инде бу мәсьәләне оештырган кешеләр дә баштан ук аңлап эшләгәннәр. Әгәр дә үзләренең андый ниләре икән, мөмкинлекләре оештырмаска кирәк иде. Сүзләрен үтәмиләр икән инде. Димәк, без бит бу дәүләттә, ул дәүләт безне якларга тиеш. Дәүләт алып бирергә тиеш алардан бу акчаны. Бу теманы без алга таба да күз уңында тотачакбыз. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бакчачылар кар көртләре аркасында шәһәр читендәге ширкәтләрдән чыга алмый. Бу хакта шәһәрдәшләр башкарма комитетының ВКонтакте төркеменә зарланган. Халык контроле системасына урнаштырылган хәбәр буенча исә Локомотив һәм Отделочник бакчачылык ширкәтләрендә яшәүчеләр дә кар көртләре аркасында территориядан чыга алмыйлар. Ул бу була калса бакчачылык ширкәте юллары янгын сүндерү һәм ашыгыч ярдәм машинасы да керерлек түгел дип зарланалар. Социаль шелтәрдәге җавап буенча башкарма комитет вәкиле юлларны чистарту турындагы гариза автомобиль юлларын чистарту предприятиесенә юлланганын белдерде. Шул ук вакытта ул кар күп яуган очракта төп юллар чистартыла, бакчачылар зарланган юл икенчел булуын искә төшергән. 63-13 йортында яшәүчеләр яңа елны яңа фатирларда каршылады. 30 декабрьдә йортны куллануга тапшырдылар. Йорт социаль ипотека программасы буенча төзелде. Фатир хуҗалары бюджет өлкәсендә эшләүчеләр дәүләт торак фонды 63-нче микрорайонда 17 күп катлы йорт төзергә исәпли. Биредә 3500 фатир булыр дип көтелә. 2019 елда 3 йортны куллануга тапшырган ниятлиләр. Төзелешне беренче 63-15 йортында тәмамларга тиешләр. Виктор Поляков урамы буенча урнашкан 63-13 йортын 30 декабрьдә куллануга тапшырдылар. Бу шәһәрдәшләр өчен яңа елга зур бүләк булды. Кайберәүләр фатирларын берничә ел көткән. Biz менә 63-13 домнан 2 бүлмәле квартир алдык. Без бик шатбыз. Гаиләбез белән без иртәгә үзебезнең яңа квартирабызда балалар белән яңа елны каршылыйбыз. Инвестор президент каршындагы дәүләт торак фонды 63-13 йорты беренче тапшырылды. Быел 909 фатирга исәпләнгән 3 йортны өлгертергә ниятлиләр. 170 квартир по социальной ипотеке. Я хотел бы от вашего имени поздравляю вас с самым
долгожданным, наверное, в жизни любого из нас. Мы тоже через это прошли, жили на частной квартире, удобства были во дворе, ждали квартиру, когда она появится. Барлык фатирларда тулысынча тизиклендирилген, янгын сөндүрүү датчиклары, суу, газ эсеплөө жайылмалары коюлган. 2005 жылдан бери Татарстанда социаль ипотека программасы боюнча 115 миң гаиле турак шартларын жакшырткан. Гүзел Габдуллина, Елена Камалова, Ленар Султанов, яңалыклар. Сугыш ветераннары госпиталына бош табиб белгиленди. Әлеге вазифаны моңа кадар сәламәтлек саклау идарәсендә бүлек башлыгы булып эшләгән Резеда Мавзютова башкарачак. Җитәкчене коллективка сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Нияз Фатыхов һәм госпитальнең элекке баш табибы шәһәр советы депутаты Ләлә Камалетдинова тәкъдим иттеләр. Ветераннар госпитале республикада әйдәп баручы медицина учреждениеләреннән санала. Яңа җитәкчегә югары позицияләрне саклап калу һәм яхшы традицияләрне тагын да арттыру теләге әйтелде. 2009 елда сәнгать күлиятын капиталь төзекләндергә җыйналар. Әлеге максатта республикага хөкүмәте 40 миллион сум акча бүлеп бирәчәк. Учреждение директоры сүзләренә караганда тиешле документлар имзаланган инде. Исегезгә төшерәм, күлият быел 40 еллык юбилейын билгеләп үтәчәк. Әлеге вакыт эчендә биредә бер тапкыр да капиталь төзекләндерү булганы юк. Күлиятта вокал, хореография, музыка теориясе һәм дизайн юнәлешләре буенча 200-дән артык бала белем ала. Хәзер бина нинди хәлдә һәм беренче чиратта нәрсә яңарту сорала. Бу хакта Лейсан Ханова сюжеты. Бу егетләр сәнгать күлиятында инде 2нче ел шөгыльләнә. Дәресләр 40 ел яңартылмаган шушы залда уза. Ольга Попужанска үзе дә биредә укыган. Заманча сыйфатлы ремонт көн таләбе ди ул. Здесь нужно много капитального ремонта, чтобы это было все достойно и по-современному. Не хватает кондиционеров, душно, сырость, влажность, плесень. Хотелось бы, конечно, чтобы дети занимались хореографией в хороших условиях. Хореография залы гына түгел, башка бүлмәләр, коридорлар да ремонт көтә. Иң куркынычы түбә җимерек хәлдә булу. Бу хәтта тормыш өчен куркыныч тудыра. Түшәм җимерек булу аркасында язын вокал белән шөгыльләнү өчен булган менә бу бүлмәне ябарга мәҗбүр булганнар. Түшәмнән су агу яз һәм көз айларында гына түгел, хәтта кышында туктап тормый. Күлиятта капиталь ремонт бу ел булырга тиеш. Бу максатта республика хөкүмәте 40 миллион сумга якын акча бүләргә җыена. Беренче чиратта фасад һәм түбәне яңартачаклар. Шулай ук 2 хореография залы да сметага кертелгән. Бүтін кирәкле документлар әзер җыелган. Аны финанс министрлыгы да подпись куелган, төзелеш министрлыгы да подпись куелды. Безнең кабинет министрлыгында подпислары бар. Президентның инде әйтүе буенча, кушуы буенча 19 елны ремонт эшләре башланырга тиеш. Моңа кадар күлиятта ремонтны үз көчләре белән ясап килгәннәр. Тик проблеманы бу рәвешле генә хәл итү мөмкин түгел. Капиталь төзекләндерү быел 40 еллык юбилейын билгеләп үтәчәк күлият өчен иң яхшы бүләк булачак. Лейсан Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы татар теле буенча халыкара олимпиаданы оештыру һәм үткәрү өчен 10 миллион сум акча бүлеп бирде. Подрядчы 2009 елның 30 апреленә кадәр хезмәт күрсәтәчәк. Мәгълүмат дәүләт сатып алулары порталында урнаштырылган. Подрядчыга конкурсның программасын эшләргә, конкурста катнашучыларның Казанда яшәүләрен тәэмин итәргә туры киләчәк. Олимпиада читтән торып һәм көндезге этаплардан тора, анда 8-11 сыйныф укучылары, шулай ук студентлар катнаша ала. Дистанцион тестлар Казан федераль университеты порталында узачак. Татар теле буенча халыкара олимпиадада катнашучылар саны 500 кешедән дә ким булмаска тиеш, диелә конкурсның техник биремендә. Җиңүчеләр һәм призерлар дипломнар, планшетлар һәм татар милли киемнәре белән бүләкләнәчәк. Олимпиада 2012 елдан бирле үткәрелә. Узган ел татар теле һәм әдәбияты белемнәрендә көч сынашу өчен Казанга 400-дән артык укучы килгән. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В Эссен весь январь режем цены. Бумага туалетная Зева Плюс двухслойная в ассортименте 39,90. Акция действует с 8 по 14 января в гипермаркетах Эссен. Только до 13 января выставка тропических бабочек. Ждем вас ежедневно в историко-краеведческом музее. Улица Гидростроителей, 16, с 9 до 17:00.